Даган бир-эки киши болгоннар инде алар шундан көбөйүп кетип, тинеки деп ушкандар инде. Бул биздин авыл бик зор болгон. Анан мына тоо башларында да кожалыклар урнашкан болгон. 300 кожалыктан артык деп жазгандар инде китапта. Биз аларны кадирлемейбиз бит инде. Мына суулар ташуу, тоо башына йөрүүлөрү оор болгондуктан алардын көбүсү Исуфалан авылына көчүп кеткендер. Анда Исуфаланда биздин Тинеки Исуфалан дегенде урамы бар. Бул баштараак гана, чүнки анда Тинекиден, шушу авылдан инде көп халык менеп урнашкан. Көмүшчү семьясында, гаилесинде тууп өстүм. Этим көмүшчүлүк менен шөгүлдөндү. Бийик Ватан согушунда катнашып кайтты, бир аягын өздүрүп. Энем шушы авылда инде колхоз нинде түрлүү иште иштеди. Биз 7 бала өстүк. 7 малай, бир кыз, 8 болгонбуз. Этим согушка кеткеч биринчи бала өлгөн. Абыйларым азыр 7 баладан инде биз 4-үбүз гана эсен сау. Калгандары мәрхүм булдылар. Этим энем де о дүйнөдөн кетип барды инде. 10 классына Соба орта мектебинде битирдим. Андан соң кибитчилик курсунда окуп алдым. Собада иштедим 2 жыл ярымга кадәр. Андан соң кола шушы авылга клуб мөдири керек булды да, мен клуб мөдири болуп ишке түштүм. Ул вакытта жыл ярым иштедим да турмушка чыктым. Турмуш иптешим Энес өмүр бою колхозда механизатор болуп иштеди. Узак жылдар береңгилик звеносын жетектеди. Олдан орындарын алып, Удин калары барып жетти, бик хейбет иштеди. Анын менен 2 кыз өстүрдүк. Клубда шул дикер жолларынан соң мен клубка кабат кирмедим. Колхозда иштедим 23 жыл. Иштегендим, балалар өстүлөр, балаларны окуттук. Ул турмуш жолуна узаттык. Андан кола шул фирмада иштеген шырларда яңадан биздин авыл клубуна зав клуб керек болду да, мени кабат клубка ишке чакырдылар. Шушунда 2005 жылы клубка ишке кирип, 15 жыл клубда иштеп, лайыклы ялга чыктым. Шуны бик яраттым. Авыл халкы бик мени хөрмәт итте, мен дә авыл халкын бик яратып, бирге дус, бик тату булып хезмәт иттек. Авыл халкына төрле чараларда катнашып, матур кичәләр үткәрдек алар өчен. Шимне хәзер дә сагынып искә алам, алар да мине сагынып сөйлиләр. Менә иң беренче әтиемнең абыйсы бик оста көмүшчү булган. Ул шуңа ияреп башкортлыкларына чыгып эшләп кайта торган булганнар инде. Баштарак бит сугыштан соңгы елларда авылда ул хәтле эшләр дә булмаган. Кемдер итек баскан, кемдер тегү теккән. Безнең авылда да бар инде менә шул җыйнаулашып бергә чыгып китеп башкортлыкларында эшләп кайтканнар инде. Әтигә күбрәк әтием аксак булгач, соңгы вакытларда ул тимерчелектә эшләде. Бик озак еллар эшләгән инде. Нигә әтиемә алып киләләр, әбиләр. Шушы әбиләргә ул әтиемә шушындый матур белезекләр, йөзекләр, шушындый кашлысы да бар, кашсызлары да бар. Шуларны алкалар, шундый матур медальоннар, алкаларны мондыйында эшләп бирә торган иде. Авылда көмүшчүләр бик күп булган безнең. Әтием инде соңгы көмүшчү булып якты дөньядан 2006 елда китеп барды, 96 яшендә.
Аларның хезмәтләре бөтен Татарстан буенча таралган булган инде. Ул Шәмәрдәнгә менеп тәген инде бер комбинаттан бер бүлмә биреп, ул өйрәтеп тә йөрде. Үзенең шәкертләрен көмешеше бик вакышы инде ул. Без әтигә гел булыштык. Мәшәкатьле авыр эш инде ул. Бөтен балалары бу беләзек yüzükләрне бик яратып киделәр инде биләр. Хәзерге вакытта да киючеләр бик күп. Мин үзем дә саклап торам, менә истәлек итеп. Тәңкәләр алып киләләр, ул тәңкәләр инде шулпылар дип аталадыр. Алар менә шулай монда уртасында зуррагы була, аның кырыйларында оклары була торган инде. Шуларны үзеп алып, чиз тартып, кырып, мишләрдә эретеп, үзенең күп төрле станоклары бар инде. Аны тартып чыгара торган машиналары да бар инде. Менә шул машиналарда без аларны әтигә булышып тартышадыр инде. Бер ягына әти тартадыр, бер ягына без булышадыр. Ике куллы юл байт эшли торган. Аны һәр берсенең бизәген менә шулай шуқып, шулай итеп аны улы бармаклары, шулай итеп шуқып, үзе ясап эшләп утырадыр шушы дөньяны. Узырларны дип әйтәм инде. Хезмәте бик вак, бик ни эше инде. Крестьян семьясында Юлбат авылында туып үстем. 19 яшымда Шамсутдинов Раиф дигән егеткә Тәнеке авылына тормышка чыктым. Аның белән 4 бала тәрбияләп үстердек. 3 малай, бер кыз. Эш юлымны Юлбат Искра колхозының Юлбат бригадасында башладым. 1974 елның май айында тракторга утырдым. 72-73 елларда Янилнең Саба филиалында механизаторлыкка укыдым. Май айыннан бирле менә шул 59 яшькә кадәр тракторда эшләдем. 41 ел минем стаж. 8нче классны бетергәч, бер иптәш кызым белән Арча педагогия училищесына экзамен бирергә бардык. Бер фәннән минем минус 3 булды да, мин кирә алмадым. Шул минем шофер булырга теләгем бар инде. Но әти гел каршы килде инде миңа. Шул экзаменнан чыгуга мин Күкмарага киттем, шоферлар курсын эзләп инде. Шоферлыкка укырга дип мин. Мине анда алмадылар, 18 яшь тулгач кына алабыз дип. Шуннан соң мин кайтып бер көз фирмада эшләдем әле. Анда 15 яшьлек булганымдыр инде. Шул аннан соң инде монда филиал ачыла дигәч, 73 елны шунда укырга мендем инде мин. Сабага. Шунда укып, 74 елның май айында миңа 25 дигән трактор бирделәр. Армияга киткән бер малайның тракторы инде ул. Кабым идрәяле, кабинасы диге. Шунда мин күзгә кадәр шул тракторда эшләдем. Кияүгә чыкканчы инде мин 2 ел эшләгән идем тракторда. Иптәшем белән бергә эшләдек инде без тракторда. Икебез дә кабызып чыгып китәдер тракторны. 50 яшькә тракторы тузган аның дип Шәймиев 8 мартка чакыралар иде. Шунда пирамиданы инде чакырып сертификат тапшырдым. Монда барам сертификат.
Гүмердә, Гүмеров Ринат тормыш иптәшем. Аның белән 7 бала тәрбиялибез. 2006 елда хөкүмәт безгә бик зур рәхмәт. 2006 елда шушы йортны төзеп чыктык инде. Башка 2006 елда беренче тапкыр әтияни булдык. Беренче балабыз Рафаэль дөньяга килде. Аннары инде бер атлы киттеләр инде, менә 7 булдылар. Күп кешеләргә әйткәнем бар инде, без үзебездә 5 бала булгач, минем әниемдә 5 бала әнисе бит инде. Минем сеңнеләрем, апаларым булмады үземә иптәшкә. Мин инде исән-сау үзем кияүгә чыксам, зур булсам дип, Алла берсә балаларыма иптәш, бер-берсенә иптәш була дип уйладым инде, хыялландым. Менә шушы хыялым тормышка ашты минем. Аллага шөкер, балаларыма бер-берсенә иптәш. Малайга 3 кыз бит инде алар. Бары бер ишле бала бер-берсен карый инде, булышалар. Рәхмәт әниемә, әнием килеп булыша миңа. Баламны карап торырга 2021 елда бик зурладылар. Казан шәһәренә бардым мин. Президент тарафыннан ана медаль алып кайттым. Мин бу ни белән горурланам. Мин 2005 елның август айы инде ирем мине урлап алып кайтты шушы. Бу нигезгә түгел, төп нигезгә инде. Менә шулай элеккедән килгән йола ул мине урлап алып кайтты. Берсенә әйткәндә бер күрештек, икенчесендә кавыштык инде. Миңа әйдәле бер җиргә барып килик әле диде дә, бер заман алып кайтты. Капка төбенә килеп туктагач машина белән әби белән бабай үз җибәрләрендә юллагты. Әбибез мәрхүмә инде, урыны җмакта булса. Бабай инде авырта, урын өстендә. Мендәр белән каршы алдылар инде. Әйдәгез балакайларым, килен әйдә, төпле аякларым белән дип каршы алды безне. Мин инде ул йортка 9-нчы кеше булып килдем. 10-нчы булып малайыбыз туды шунда. Аннары инде тора шушы йортны торгызып, хөкүмәт ярдәме белән инде 2009-да шушы йортка чыктык башка. Алар бүгенге көндә Юлбат мәктәбендә укый инде, анда 9 еллык кына мәктәп. Автобус алып төшә. Рәхмәт мәктәп коллективына рәхмәтемне әйтәсем килә. Аннары мәктәп шоферы Айдар абыга рәхмәтемне әйтәсем килә. Ул безне калдырмый инде. Минем бит әле мәктәп яшендә түгел, 2 садик яшендә дә балаларым бар. Аларны утыртып алып төшәм, утыртып шул автобуска алып менәм. Рәис Нургалиевич миңа бу нигә рөхсәт бирде утырып йөргән мәктәп автобусына инде. Без курыкмыйча шул мәктәп автобусына утырып төшәбез, утырып менәбез. Һәрбер баланың үз хыялы бар, шул хыялларын тормышка ашырып, үз дигәннәренә ирешергә язсын балаларымның инде. Исән-сау тигезлектә яшәргә язсын. Күршеләребез бик әйбәт, авыл халкы бердәм.